Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хәерле көннәр, исәнмесез, хөрмәтле Хозур ТВ каналын караучы, яраткан тамашачыларыбыз. Тапшыруыбызның чираттагысын башлыйбыз. Сезнең белән мин, Резидә Саляхова. Хәерле сәгатьтә. Бүген бездә кунакта тагын бер үзенчәлекле кунак, киң кырлы шәхес. Ул да булса Минбәр татар дини театры җитәкчесе, дини җырлар һәм нәшидләр башкаручы, Лаеш районының балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбе җитәкчесе Ильяс Халиков. Исәнмесез, Ильяс әфәнде? Ассаламу алейкум, хәерле көннәр, хәерле эш сәгатьләре сезгә. Рәхмәт, сезне күрүебезгә бик шатбыз. Рәхмәт килүегез өчен. Менә әйткәнемчә, сез бик киң кырлы шәхес. Анда спорт та бар, иҗат та, сәнгать та бар. Аннан соң шуны әйтергә кирәк, сез яхшы үрнәк ата, 3 кыз тәрбиялисез. Шулай да менә шушы юнәлешләр арасында сезнең өчен иң мөһиме нәрсә булып тора? Төп юнәлеш бардыр бит алар арасында. Иң мөһиме, дөресен әйткән вакытта, тормышны дөрес хәләл рәвештә алып бару. Монда балалар берсе-берсенә бәйләнеп баралар инде безнең. Ни өчен дигәндә, менә спорт буенча да шул вакытта инде, һәм шул вакытта җырда, диндә, иң мөһиме инде менә үзебезнең тормышта матур итеп яшәү һәм шушы үрнәктә балаларыбызны үстерү. Әлбәттә, мин идеал әти дип әйтә алмыйм үземне. Потому что әти кешеләр бит төрле булалар. Кызларыбызны үстерү күбрәк тә тормыш иптәшемдә инде. Мине күбрәк юлда, эштә һәм кешеләрне кайтам, иртә китәм. Кызларны үскәнне сизмәдә калып барам, менә дөресен әйткәндә. Кичкенәсе 3нче кыз туганга менә хәзер 1 яшь булды инде. Шуңа күрә дә әти дип каршы алалар. Аллаһка шөкер, әти дип затып калалар. Мин шуңа шатланып куанып йөрим. Ярый, Аллаһка шөкер. Хатыныгызга, хәлә җифтегезгә рәхмәт, шулай бит. Дөрес әйтәсез. Барысына да ничек кенә өлгереп бетәсез? Аның шулай да берәр сире бардыр бит. Сире, дөресен әйткән вакытта моның сире үзебезнең кичкенә вакыттан ук менә шушы юлларда, спорт өлкәсендә һәм җыр сәнгатьтә йөргәнгә күрә, менә шушы белән бергә бәйләнеп барганга күрә тырышасы килә. Тегендә дә, монда да үзебезнең юлны алып барырга. Мин кичкенә вакыттан чөнки көрәшү bestем инде. Кичкенә абыйлар үрнәгендә матур итеп алар мине көрәшкә кертеп җибәрделәр. Шул көрәшкән вакытта әле хәтерлим, 25 кг гәүдәм белән 35 кг гәүдә майда белән көрәшкәнне хәтерлим. Җылап кайтканны хәтерлим. Аннан соң инде абый әйтте, бүтән җылыйсы түгел. Җыларлык булсаң көрәшкә кермә диде. Шуннан соң җыламадык инде, көрәштек тә көрәштек. Димәк, әлеге көрәш һәм башка спорт төрләре алар физик тән өчен генә түгел, аларның эчке дөньяга да тәэсире бик зур, шулай бит. Көрәшергә өйрәтәләр алар, шулаймы? Менә бу көрәшне аңлатсак, без көрәш ул дөньяда яшәү дә үзе бер көрәш. Шуңа күрә дә менә көрәшне мин үземчә аңлыйм. Татар милләте гомер буе көрәшеп яшәгән. Һәм менә батырлар мәйданга чыккач, алар көрәшеп үзебезнең татар халкының үзенә күрә тагын бит тормыш юлында, тарихында искәртеп итәләр шикелле. Димәк, әлеге тормыш, шушы матур якты дөнья сезнең өчен көрәш кенә? Көрәш тә һәм шул вакытта инде үзебезнең дөрес юлдан тормышны алып бару. Көрәшсез булмый бит. Тырышмасаң, бер нәрсә килеп чыкмый. Татар халкында бер матур мәкаль бар. Тырышкан табар, ташка кадак кагар. Аннан соң йөргән таш шомарыр, яткан таш үпләнер дип әйтәләр. Шуңа күрә йөреп торабыз, йөргән җирдә ризык килеп чыга. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, адәм балалары юлга чыгып киткән вакытта кошлар шикелле чыгып китәләр һәм кошлар шикелле җим алып кайталар дигән. Менә бездә нәкъ шундый юк. Менә кем уйлаган, менә мин кичкенә вакытта көрәшче булып китермен дип, гармонда уйнармын дип, баянда уйнармын дип, менә дини җырлар җырлармын дип, мин аны башыма да китермәгән идем. Үзем бит инде мин татар теле әдәбият бүлеген бетердем. 2005 елда укытучы кеше бит татар теле белгече. Хәзер менә спорт мәктәбендә директор эшләп булып эшлим шул вакытта инде. Дини бәйрәмнәр, мәҗлесләр алып барабыз. Бу юнәлеш турында да мин әйтергә онытканмын. Ул турыда соңрак сөйләшербез. Менә гармон баян дидегез. Үзлектән өйрәндегезме, әллә инде музыка мәктәбенә йөрепме? Авылда бит инде безнең музыка мәктәбе юк. Анда укытучы абыйлардан һәм шул вакытта үземнең бер туган абыйлардан өйрәндем. Аннан соң хәтерлим, әле әбием, мәрхүм әби Гани Камал әбинең пенсия акчасына гармон алып бирделәр дә баянга, чөнки бу җитмәде. Үзем бәләкәй буйлы бит инде. Баян авыррак иде. Күтәрергә, аннан тартырга. Аннан соң шул гармонга өйрәнеп киттем дә, аннан соң җырлый башладым шуңа кушылып. Конкурсларда йөртә башладылар.
Шундан соң инде әкрен генә баянга күчтем. Үзегез теләп инде. Үзегез Менә теләп. мәсәлән, мине музыка мәктәбенә башта инде теләп бардым мин. Аннан соң инде 2нче сыйныфка күчкәндә мин фортепиано бүлеге буенча бетердем үзем. Әни бүтән бармыйм дидем. Әни әйтте: "Ул вакытта акча яклары кысан, без сезгә фәлән мең сумга төшереп фортепиано алдык. Нинди ташлау өйрәнәсез" диде. Без үзебез өйрәнә идек апам белән. Клавишаларга безнең күз яшьләре тып-тып тамып төшәдер. Авыр, читен балалар урамда уйный, без апам белән фортепианога ябышып утырабыз өйдә. Ләкин бүгенгесе көндә мин әти-әнигә һәм музыка мәктәбе укытучыларыма шуның хәтле рәхмәтле, чөнки ул миңа бүгенгесе көндә һөнәремдә бик булыша, бик ярдәм итә. Сәхнәдә дә уйнарга туры килә кай вакытта. Сезгә дә менә сәхнәдә концертлар куйганда баян гармоннарда уйнарга туры киләме? Туры килде. Хәзердә мин инде баянны, гармонны кулыма алам. Хәтерлим, менә авылдан, армиядан киткән вакытта егетләр мине чакыралар иде. Мин үзем 7нче класста, 8нче класста октябрь айларында суык бит инде. Мин гармонда уйныйм. Берсендә Бармаклар туңа. Бармаклар туңа. Анда ул нигә алар егетләр 2нче көн армиягә китәләр. Әйдә инде Ильяс озатып бетергән диде. Аларында бит инде җибәрәсе килә. Үзенә күрә минем өчен горурлык та инде ул. Зур абыйлар белән бергә мин йөрим, алар белән гармон тартып. Әмма кайткач әниләрдән эләгә торган иде. Улым суык тидергәнсең, бармакларың туңган, һәм башкасы инде. Әмма менә ул тормыштагы алга менә шушы тырышлык, үҗәтлек менә хәзер зурайгач кирәк булды, Аллага шөкер. Чөнки менә үзегез әйтәсез бит, кичкенә вакытта менә шушы тырышлыклар булмаган булса, бу эшләрдә дә, бу өлкәдә дә шәп булмас иде. Шулай. Һәрбер нәрсә безгә булай гына бирелми, шулай бит. Киләчәктә аның җимешләрен татырга туры килә барыбер һәм татырга язсын. Менә шулай итеп, димәк, сез кичкенәдән инде мәҗлесләрдә катнашып үскән бала. Менә туй мәҗлесләренә, никах мәҗлесләренә барып җиттек. Сез бит әле бәби шәйләре, йорт шәйләре туйларында алып барасыз, шулай бит. Бик матур итеп, үзенчәлекле итеп, дини йолаларга туры китереп, менә әлеге фикер кайдан килде? Ничек килдегез шушы өлкәгә? Һәм кайчаннан бирле эшлисез? Бу моның башта бит инде безнең хәтерләсәгез 98нче елларда, 99нчы елларда хәләл бәйрәмнәр дигән хәләл мәҗлесләр юк иде. Белмидек әле ул вакытта. Никах бәйрәмендә мулла бабай дип әйтик микән хәзрәт укып китә иде дә, аннан соң бетте. Аннан соң инде мондый туй башлана торган иде. Обычный, анда харам белән. Һәм менә Аллага шөкер, дини яктан безнең юллар ачылу сәбәпле хәзрәтләре безнең эшчәнлек аркасында, үзе шушы шәкертләрнең матур иттереп үзләренең тормышында шушларны куллану аркасында безгә менә бу мөмкинлекләрне башлап җибәрергә туры килде. Моның башында иң беренче тора инде безнең Җәлил хәзрәт Фазлыев. Аны беләсезләр, чөнки ул беренчеләрдән булып шушы бәйрәмнәрне алып барган кеше. Безнең дә ул туйны алып барган 2004 елда. Менә безнең Мамадыш районында беренче тапкыр хәләл туй булды. Ансы да безнең Аллага шөкер сөйнеп әйтәләр инде. Мактанып әйтәсе килми, горурланып әйтәм. Без анда матур иттереп хәләл туй үткәрдек. Һәм шунысы кызык булды. Бу бүтән кешегә ошады. Хәзрәт үзе вагазлар сөйли һәм матур итеп анекдотларда сөйләп куя, мәзәкләрдә. Моны аптырыйлар бит инде, теге хәзрәттән бит инде һәр вакытта да нутык сөйләргә өйрәтәләр бит инде. Вагаз ишетергә. Вагаз сөйләргә. Һәм монда икенче төрле. Ул шулай иттереп 6 сәгатьне сизмәстән менә матур иттереп сценарийны язган шикелле менә матур иттереп алып барды. Мин аны үземдә шаккаттым. Мондай беренче тапкыр күрәм бит инде. Теге дөресен әйткәндә, кеше ашарга да мөмкинлеге булмады кеше туйда. Тыңлап утыралар. Аннан соң шуны матур итеп карап, тәнәфестә күңел итеп искә төшерәләр, кара ничек була икән дип. Һәм менә ул үзенә күрә бер кызык, күркәм бер мәҗлес булды. Димәк, шушы өлкәдә сезнең остазыгыз итеп сез Җәлил хәзрәтне саныйсыз. Җәлил хәзрәткә хәзер рәхмәтлемен. Мин аңа алай гына түгел. Без ул вакытта студентлар бит, икебездә 2004 елда без. Икебездә хәзер бу хатыныгыз турында барамыз сүз. Нурфия белән без 2000 һәм 2005 елларда Казан дәүләт педагогик университетының татар теле әдәбият бүлегендә укыдык. Һәм икебездә инде ничек турай туры килде. Миңа 21 яшь, аңа 22 яшь. Менә күз алдыгызга китерегез әле. Бер әйбере булмаган, әти-әнисеннән хәйр фатихасы белән чыгып киткән ике бала 2004 елда өйләнешәләр. Без инде моның сәбәбе нәрсә булды? Беренче чиратта шушы дини юлларга туры китереп яшисебез килде. Беренчедән һәм татар теле әдәбият бүлегендә бит инде егетләр бик әз, кызлар бик күп. Анда безнең менә 5 егеткә 25 кыз иде. Шансагыз, шаназмы? Без шундый җәннәт шикелле мин килеп кердем 2000 елда укырга педагогик университетның татар теле бүлегенә.
Мәйтәм, егетләр бармы монда? Карыйм, бер егет тә күрмәй. Бөтенесе дә 5 егетме, 6 егетме? Аудиторияның иң артқы рәтендә башларын ебеп торалар. Мәйтәм, я Алла, мәйтәм, мин үзең генә түгел икән. 125 студент арасында шуның 5-6-сы укып чыкты. Бөтеннәре кызлар гына иде. Без менә килеп кирдек, мәктәпне бетергәннән соң. Мәйтәм, что-то без мәйтәм, мин спортфакка кирәк тиеш булганмын икән дип уйлап куйган идем. Шулай да менә татфакка кергәндә бу җәннәт бакчасына эләккән кебек хис иттем дисез үзегезне. Шулай да шушы җәннәт бакчасындагы бөтен чәчәкләр арасыннан Нурфия исемлесен сайлагансыз. Шулай килеп чыкты инде. Нурлар феясы дип әйтәбез инде без. Чынлыкта да шулай килеп чыкты. Ничектер дуслык җепләре Кызыксынулар бер шулай бит. Кызыксынулар булганнар, дуслык җепләре ничектер мәхәббәткә үрелеп китте. Бер-беребезгә ияләшеп киттек. Аннары бер-беребездән башка Яши алмас кебек тоелды. Тоелды, чөнки икебез дә без бер группада. Әйе. Аннары мин староста булдым. Группада ул мин низам староста булды инде. Шулай итеп без матурлыгын әйттереп семьяны корып җибәрдек. Менә мәҗлесләр темасына кире әйләнеп кайтып, бүгенге көндә мәһәргә яшьләр нәрсә бүләк итәләр һәм хатын-кызның гомумән хакы бармы сорап алырга? Мәһәрне менә миңа мәһәргә менә шушы әйбер кирәк дип. Фатир кирәк мәсәлән. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, мәһәрне әзрәк сораган хатын-кыздан да күркәмрәк хатын-кыз булмас дигән. Шулаймы? Шундый бер хәдис бар. Әмма хатын-кыз андый вакытта барыбер мәһәр бәясен сорый ала. Мәсәлән, квартира биреп әйтә икән, квартира бирергә тиеш. Хәленнән килмәсә? Хәленнән килмәсә, инде теге егет өйләнә алмый. Аның ул бит шарты булып тора. Әмма безнең татар кызларында андый юк. Теге ничек дип әйтим икән инде. Тыйнак бит безнең кызлар. Тыйнаксызлык юк. Тыйнак хатын-кызлар, Аллаһка шөкер, теге нәфеснең таләбе дә юк. Без алай тәрбияләнмәгәндә. Чөнки бигрәк тә татар кызларында андай мин әйтә алмыйм. Әйтә алмыйм, ни менә миңа шушы әйберне бирсәң күйәүгә чыгам. Бирмәсәң чыкмыйм дип. Чөнки монда бит әле күңелләрнең бер-берсенә яравы кирәк. Әлбәттә, күйәүгә чыгу, өйләнү ул бит инде йөрәк эше, йөрәк кушуы буенча эшлибез бу эшләрне. Үзегез хәләл җифетегезгә мәһәргә нәрсә бүләк иткән идегез? Без мәһәргә, әйтәм бит, 2 студент без теге студентлар расшифровать әйтсә. Беләсезме сез аны? Юк. Студент Бәлки ишеткәнем дә бардыр. Срочно требуется уйма денег, есть нечего, точка. Без икебез дә студентлар, безгә инде мин аңа алтын баллар бүләк иттем. Ул аңа риза булды. Һәм менә шулай итеп без студентларча яши башладык. Аннан соң безгә бүлмә бирделәр, семейный студент буларак. Без укып бетердек бергә. Сез студент чакта өйрәнештегез. Ничәнче курста идегез? 4нче курста. Ничә балай ашарга уйладыгыз? Безме? Менә әйтеп киткәнемчә, беренчедә миңа монда сайларга кирәк иде. Или Ильяс өйләнәсең, или укудан китәсең, или кызлар белән буталып бетеп, бузылып бетәсең. Мин сайладым монысын. Нигә укудан китү куркынышы бар? Кызлар арасында укырга, тем более күз алдыгызга китерегез, менә кызлар бик күп. Менә мин яшьләр таләбен әйтәм. Менә хәзер бит инде җәй узып китте, әйме? Нинди генә киемләр, кызлар ничек кенә киемми, Европача да киенәбез, башкача да киенәбез. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, "Гаврат әйбергә карарга ярамый" дигән. Чөнки хатын-кыз бер кәүле булмаса, әгәр дә тагын икесе генә калсалар бер бүлмәдә, анда өченчегез шайтан булыр дигән дә хәдисләр бар. Монда сүз дә юк, мин инде укыган вакытта теге килдем дә Нурфия белән йөри башлаган дигән сүз түгел. Барыбер кызлар белән аралашырга туры килде. Һәм аралашкан вакытта уйлыйсың, ул вакытта мин намаз да укыйм бит инде. Намаз да укыйм, теге намаз укыгач, намаз укыйсың, үзең кызлар белән аралашасың, ул тик шулай да менә өйләндем дә минем күзем кызларны күрмәс булды дип әйтеп булмый бит инде. Кешенең күңеленнән килә. Күңеленнән дә килә икенчедән. Һәм тагын бер хәдис искә төшеп әйтәм инде. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям өйләнешкән парларга әйткән, сезнең ярты иманыгыз тулгай әверелер дигән өйләнешкәч. Һәм башка чит хатын-кызда булган әйбер сезнең хатыныңызда да бар дигән хәдис бар. То есть менә шуңа күрә дә ул әйберләрне искә төшерергә кирәк. Һәм инде монда миңа ул вакытта йогынты ясады хәзрәтләрнең, имамнарның, укытучыларның вагазлары. Чөнки бу безнең динебезнең бигрәк тә күтәрелеп ятырган вакыты иде. Исламский университет ачылган вакытлар, мәдрәсә Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укытучыларыбызның безгә лекциялар килеп сөйлиләр иде. Аннан соң яулыклы кызлар күбәя башлады. Безнең менә факультетта укыган вакытта беренче курста бер генә кыз иде. Әле Нурфия да яулыктан түгел ул вакытта.
Андан соң ул 4-нче курста яулык япты, никах укытканнан соң. Андан соң инде 2-нче курс без зорая башлагач, яулыклы кызлар күбәя башлады. Хәзер Аллага шөкер менә карасак, төрле уку йортларында яулыклы кызлар бик күп. Бик күп. Менә мин аны ул бәлки безнең заман таләбедәдер. Ул вакытта менә хәтерләсәгез, менә мин сезгә тагын бер генә әйтәм, безгә никах киеменә туй күлмәгенә юк. Менә без аны эзлибезме? Ул вакытта хәзерге көндә махсус киемнәрдә нинди генә кирәк. Ул безнең заман таләбенә Аллага шөкер менә нинди генә мөмкинлекләр ачылмады. Мәчетләребездә бәйрәмнәр үткәр алабыз, никах бәйрәмнәре. Хәләл ризыкларыбызның Аллага шөкер хәләл кафелар, рестораннар күп. Балар барса бит менә заман таләбенең шушы шартына туры килгәнгә күрә. Безнең вакытта укыган вакытта чагыштырсак, хәзер җир белән күк аямас. Әңгәмәбезне без соңрак дәвам иттербез. Безнең даими чыгып баручы рубрикаларыбыз бар. Менә шундый рубрикаларның берсенә тукталыйк. Киләсе рубрикабыз сездән сорау дигән рубрика. Һәм менә без мәһәр темасын күтәрдек. Әйдәгез әле белгечләрдән сорыйк. Мәһәр нинди булырга тиеш? Хатын-кызның сорарга хакы бармы? Егет түли алмаса, дин ягыннан ничек аңлатыла булар? Шушы сорауларга җавап табырбыз. Игътибар. Bismillahirrahmanirrahim. Мәхер нәрсә ул? Мәхер ул кияү кеше кәләшкә бирелә торган үзенә күрә бер бүләк, никах бүләге дип әйтергә кирәк. Икенче әйткәндә ул үзенә күрә бер страховка шикелле инде. Ни өчен мәхер бирелә? Мәхернең бирелүнең төп сәбәбе Алла сакласын, ире үлеп китсә. Ирак сәфәргә китеп, узак вакыт кайта алмаса. Мәсәлән, хатын-кызның янында балаларны ашатырлык ризыгы булырга тиеш. Менә бу страховка инде. Менә бу булмаса, ничек итеп ул яшәргә тиеш? Менә шушы 3-4 айлык ризык калырлык ни булырга тиеш инде ир кешенең. Менә 3-4 айлык ашатырлык ризыгы булырга тиеш. Ул якынча әйткәндә инде. Ләкин аның минималь күләме бар. 10 дирхам диләр инде. 10 дирхам бүгенге көндә инде ул бик аз күләмгә туры килә. 700-800 бәлки 1000 сумга да. Әмма галимнәр бүгенге көндә әйтәләр, хәзерге көннең мөмкинчелегеннән чыгып, 5-6 мең иң минималь мәхәрнең күләме. Бер балдак сатып алырга була. Изак һәм башкалар кем ничек тели, беләзек булырга мөмкин. Алтын мында көмеш кыз үзе сайлый инде. Ул кызга мөмкинчелек бирергә тиеш үзенә сайларга. Барып, сайлап, үзе сатып алырга. Кай вакытта никах вакытында да мин әйтәм, менә мәхәрне сөйләштегезме сез? Ризамы син дип сорыйм. Әгәр кыз риза булмаса бит инде никахында укырга булмый. Бу бит инде никахның бер шарты булып тора, мәхәр. Никахның 4 шарты бар. Берсе аның мәхәр, менә беренчесе үк мәхәр булып бара. Икенчесе кыз белән җегетнең ризалыгы. Өченчесе ул шаһитлар булуы һәм инде бәлагатькә җитүе. Бу Хәнәфи мәзһәбе буенча. Башка мәзһәбләр валине кушалар. Безнең мәзһәб буенча вали булмаса никах дөрес була. Әмма вали белсә, аның рөхсәтсез никах укылган дип, ул никахны ягъни барып кызын кире алып китәләр һәм никах бозыла. Никах дөрес булмаячак. Шуңа күрә әти-әнисе белсә хәерлерәк. Менә үзегез уйлап карагыз, гомере буе үстергән кызым шулай китеп барсын әле. Никах укып кемдер белән, әллә нинди кадбат дип белән. Җиңел булмый бит инде. Һәрбер безгә дә авыр булачак. Әти булган кешегә бигрәк тә ул. Мен хәтта никах вакытында да кызларга әйтәм. Күпме телисез хәзер сорап калыгыз, аннан соң була дип әйтәм инде. Миңа беләсезме җавап бирәләр? Никахтан соң мин аны күрсәтәм әле үзенә күпме теләгәнемне ди. Канын шәшәкмен дип әйтәсе килә инде. Әмма аңа кадәр сорарга аның тулысынча хакы бар. Әгәр ул риза булмаса, никахта дөрес булмый. Гарәп илләрендә, анда ничәдер 1000 түгел, миллион доллар кирәк өйләнер өчен. Бездә юк. Безгә 10 мең сум гына җитә. Әле ансын да таба алмыйлар. Кай вакытта никахка киләләр? Какой мәхер? 100 сум муллага акчага таба алмыйлар. Әйтәм, син ничек яшәргә җыенасың?
Сен ничек хатыныңны тәэмин итәргә җыенасың? Менә сезнең сорауыгызга җавап әйтәсем килә. Мәхер бәясе түлей алмаса ир кеше. Дөрес буламы бу? Хатын кыз ризалашса, мәхерне сыңгырак бирсә дә дип, ягъни азрак эшләгәч, мәхерне бирсә, хатын кыз ризалашса, сыңгырак бирәм дип ирнең вәгъдәсенә. Ул вакытта дөрес була. Әгәр дә булмый икән, никах камил булмаячак. Мәхер түләү мәҗбүри булып санала. İlyas Efendi, biz sizinle мәхәббәт турында сөйләштек, тормыш иптәшегез, балалар, дин турында. Сезнең тагын бер төп эшегездәге төп юнәлешләрнең берсе ул Минбәр татар дини театры. Миңа калса, бу Татарстаныбыз өчен әле яңа юнәлеш. Бу юнәлеш идеясе кемнең башына килде? Ничек уйлап таптыгыз да? Сценарийларын кем яза? Кемнәр уйный? Кемнәр катнаша? Казандамы, Татарстан буенча гастрольләргә йөрисезме? Гомумән Казанда сезнең берәр базыгыз бармы? Берәр төп урыныгыз? Минбәр татар дини театрының нигезендә, дөресен әйткәндә, менә минем җырлар иҗат итә башладым бит инде. Үземнең җырлар мәчет, анда иман турында, Коръән турында, Рамазан, Корбан гаете һәм башка темаларның. Буларны без хәзер концерт шикелле генә эшлисебез килмәде. Чөнки бит менә эстрада концертлары вакытында карасаң, анда бию чыга, юмористика була. Ә безгә бит инде дини яктан караган вакытта алар әйберләрне күрсәтергә ярамый. Чөнки менә юмористика һәм бию бигрәк тә хатын кыз бийсә инде ул шәриәт ягыннан туры килми. Без уйладык та үзебезнең концертларыбызны театральләштерелгән иттереп эшлисебез килде. Чөнки бу формат бигрәк тә кешегә вагыз турында да, вагыз яктан да матур була күренә. Һәм икенче яктан аннан халык үзенә күрә дини бер белем дә алып кайтып китә, үзенә күрә бер азык та алып кайтып китә дини. Сценарийларын кем яза? Безнең дөресен әйткән вакытта менә ике безнең хәзер театральләштерелгән концертыбыз бар. Беренчесе инде Аклыкка илсен юллар исемле, икенчесе Болгар җилләре исә. Аклыкка илсен юллар исемле театральләштерелгән шушы спектаклебезне без 2014 елда бөтен Татарстан буенча гастрольләрдә йөри башладык. Үзебезгә дә кызык иде. Кеше ничегрәк иттереп кабул итәр икән. Моның беренче чиратта менә мин җырлар бер 17, 16, 17 җырым бар инде, шушы дини. Менә бу дини җырларга туры китереп, без сценарий яздык. Монда язган вакытта мин идея бирдем үзем һәм сценарий язган вакытта безнең иҗатташ дустыбыз, ул инде Казан дәүләт педагогик университетында хәзерге вакытта укытучы булып эшли, доцент, кандидат, филология фәннәре кандидаты Ләйсән Хәбировна Шаяхметова. Ул безгә шушы режиссер ягыннан безгә үзенең фикерләрен әйтте һәм инде безгә шушы сценарийны төзергә булышты. Аннан соң аның үзендә шушы спектакльдә катнаштыра башладык матур итеп, чөнки ул үзе дә иҗади яктан бик тирән уйлый торган һәм матур уйный торган безнең бер иҗатташ дустыбыз. Аннан соң менә берничә хәтерлим, берничә тапкыр концертыбызны куйган вакытта ул булды безнең Кече Кирмән авылы, Мамадыш районында. Халык инде әлбәттә бу әйберне безнең башта мөнәҗәт дип уйлады инде, вакыт гына булыр дип. Халык авылларда ярты залга якын зал бар иде. Һәм шунысы кызык булды. Бу спектакльдән соң клуб мөдире дә беренче сүзен әйтә башлаганда җырлый башлады. Җылап безгә рәхмәт әйтә. Ильяс без обай икән белмәдек. Бу чынлыкта да безнең өчен бик зур яңалык булды. Гафу үтенәбез, сездән гафу үтеним икән ди. Андый берне бөтен халыкка. Тамашачы җыя алмаганга күрә шулай. Һәм инде шушында утырып бездә берничә гонорарыбызны анда халык та җыелмаган бит мөхәббәт. Безгә мәчеткә бездән әйтәм Хәйр Фатиха белән булса мәйтәм мәчеткә калдырып китәгәр дип. Фатир матур итеп киттек тә инде. Менә аннан соң Мамадыш районының авыллары буенча концертларны куйдык. Ана безнең беренче безгә ярдәм итте Анатолий Петрович Иванов, Мамадыш районы хакимият башлыгы. Ул оештырырга булышты. Менә финанс яктан рәхмәт аңа, рәхмәт ясасын безгә башлангычны. Аннан соң без чыга башладык башка районнарга. Менә Балтач, Орча, Кукмара, Әлмәт, Түбән Кама. Шул вакытта Тәтеш, Койбыш, Буа якларында бөтен хәзрәтләребез белән бергәләшеп матур итеп шундый вакыйгалар үткәрдек. Һәм менә моны башкалар барып, Сарафанна радио эшли бит.
Шуннан безгә тәкъдим иттеләр, әйдәгез Казанда күрсәтегез әле моны. Без монда Казанга моны матур итеп зурлап оештырдык. Безнең килде анда безнең хәзрәтләребез, мөфтиләребез, Тәлгать тә җитте килде. Ул үзенең сүзләрен әйтеп безгә шушы матур эшне алып барыгыз дип әйтте. Камил хәзрәт мөфти үзе килеп шушы сүзләрне әйтте. Фәрит Фәйзович Мифтахов ул концертта бар иде. Ну, гомумән менә ул безнең өчен миңа әйтәләр инде, син Ильяс бу өлкәдә беренче пионер дип. Әйе. Чөнки беренче пионерга авыррак та туры килә торгандыр. Шулай инде юл ярып бару җиңелләрдән түгел. Аннан соң беләсезме, ничек килеп чыкты? Менә без бу концертны куйдык. Бер елдан соң Мәскәүдән зур мәүлид оештыра башладылар. Аннан соң әйтәм, ярар, бик яхшы булды дип әйтәм. Алар да күреп алганнар икән. Әйе. Дидек инде алар. Димәк, сез Мәскәүләргә дә үрнәк. Аларга караганда без алданрак эшләгән идек бу yerне. Әмма безнеке инде үзебезнең форматы, бу формат алар бәлки күреп алганнар да башка җиргә эшләгәннәрдер. Анда Марат Башаров да катнашты. Разговор с душой мы? Беренче чыккан елларда. Без инде бер ел ярым уже бу үзебезнең театральштан концертыбызны белән эшләп башлаган идек. Моның исеме ни өчен мөнбәр? Чөнки мөнбәр ул муллаларның, хәзрәтләрнең чыгып сөйли торган урыннары. Менә безнең концертта, безнең спектакльдә кеше мөнбәрдә муллан чыгып сөйли бит. Шулай итеп без чыгып сөйләгән шикелле итеп эшлисебез килде инде. Менә бу үгет нәсихәт турындагы җырларны, шушы спектакльләрне алар шулай да аерым бер төр тамашачы гына кабул итәме? Әллә бөтен тамашачы да кабул итәме? Безнең бу дөресен әйткән вакытта, менә дини яктан сусаган кешеләребез өчен, һәрбез өчен дип әйтәбез. Теге дини кешеләр өчен генә түгел. Иң мөһиме менә урамда дин белән кызыксына башлаган. Һәм әлбәттә инде бар төрле тамашачыга да туры килә торган спектакль, концерт инде бу. Чөнки дини кешегә инде ул менә мин хәзер белән яшәм, алар миңа үзләре дә әйтәләр. Ильяс ди, менә синең концертыңны карап кайтканнан соң безгә кешеләр кергәне бар ди. Дин белән кызыксына башладылар ди. Син ди безгә ди урамдагы кешене җыеп безгә керткән шикелле буласың мәчеткә ди. То есть мәчеттә ничек дип әйтим икән? Мәчеттә бит инде кергән кеше уже кергән ул. Мәчеткә кергән ул уже фикер тормышында аның нәрсәдер булган, яки я бер шатлык, я кайгысы, я авырту кичергән, я үзе теләп кергән һәм намаз укый башлаган. Менә урамда адашып йөргән кешеләргә һәм шул вакытта бу динне аңларга кирәк тапкан кешеләргә менә бу безнең җырлар, шушы концертлар аша үзенә керә бер туры юл күрсәтү. Менә җырларыгызның авторы еш кына Нурфия ханым, тормыш иптәшегез, шулай бит, көй авторы сез, башка авторлар белән дә хезмәттәшлек итәсезме сез? Итәбез, Аллаһка шөкер. Инде күбрәк мин хатын шигырьләр язгач, аныкын кулланам инде. Теге әйтәләр. Шулай да Рифат Салах шигырьләрдә очраштырган. Шигырьләрдә бар ие. Теге хатын җырын җырлап йөрим дип әйтәм инде кешегә. Дөресе шул бит инде. Ешанлыкта да Аллаһка шөкер ул шигырьләрен иҗат итеп торган вакытта миңа да рәхәтрәк иҗат итүе. Менә Булгарым дигән шигырьне язган иде Рифат Салах. Аның Булгарым дигән җырын матур итеп көй язып, аны инде эфирга чыгардык. Менә Болгар җыенда да җырладык инде без аны. Быелгы. Молодцы. Менә клипларыгыз сезнең шулай ук үзенчәлекле, клипларыгызда Татарстан Республикасы мөфтие Камил хәзрәт Самигуллинны күргәнебез бар. Акбарс хоккей командасы капкачысы Эмиль Гарипов. Алар ничек килеп керделәр сезнең клипларга? Тиз ризалаштылармы? Авыр булдымы? Әллә сез шәхсән танышлармы алар белән? Камил хәзрәт Самигуллин үзе дә безнең бик яшьләр белән эшләргә ярата торган шәхес. Аның белән мине чынлыктан рәхмәт әйтәсем килә. Ул менә нинди яңалык бар, аның барсында дини яктан эшләгән вакытта аларны кулланасы килә. Чөнки бит ул дин бит ул мәчет içендә генә түгел. Дин бит ул спортзалда да бар тиеш. Шул вакытта мәдәният өлкәсендә дә бар тиеш. Тормышта да менә ул инде безнең минем ялгышмасам ике клипта катнаша үзе. Мәчетләргә дә сумак дигән клипта без инде теге татар көрәше белән дәрәккәнә шат итеп йөргәч, куанып йөргәч, мин әйтәм хәзрәт әйдә шуны клип эшләгәле дип, мәчетләр турында клип эшләдек, анда көрәш белән бергә бәйләп, ул инде хаҗ юлламасын бирүче иттереп күрсәттек biz аны. Эмиль Гарипов белән нәрсә бәйлисез? Рамазан аенда без ифтар мәҗлесенә очраштык аның белән. Очраштык та һәм ул бит инде үзе намазда, аның белән уртак тел табылды, сөйләшә башладык, темалар барлыкка килде. Һәм шул вакытта без аның белән әйтәм клип төшерергә, бик матур бер җыр бар, дини җыр. Әйдә дә рәхәтләнеп Түркиядә минем ди график тыгыз. Шуннан соң ул үзе бик зурлап ризалашты. Аның сценарийсын мин үзем уйладым инде бу клипның. Чөнки бу тормыштан алган клип. Үзенең тормышыннан да алынган.
Чөнки клипка игътибар иткән булсагыз, анда бер кичкәнә малай чыгып китеп, урамга чыгып китә. Кошелек урлау мәсьәләләре бар. Алар берсе дә минем белән булган ирләр. Тамашачыга менә шулай үзең белән бәйле тормыштан алынган табигый сәхнәләрне күрү кызыграк та бит ул. Кызыграк Үтемлерәк тә була ул. Кадерле дуслар, без дәвам итәбез. Ильяс әфәнде, беренче адым әдәплелеккә беренче адым нәрсә булып тора? Җәмгыятьтә әдәплеккә беренче адым дини яктан караган вакытта мин буларак җавап бирер идем. Үзебезнең дини белемнәребезне дөрес юнәлештә кулланып яшәү. Мәсәлән, намаз укырга мөмкин кеше, әмма аның әдәп әхлагы әзрәк кенә аксарга мөмкин. Кеше мактанырга мөмкин, мин дини җырлар җырлыйм дип. Аның тормышында улай бер булмаска мөмкин. Ягъни корбан чаларга мөмкин, әмма үзе корбан чалганнан соң башка төрле кирәкмәгән эшләр эшләргә мөмкин. Ягъни менә булар барсы да, менә намаз уку, корбан чалу, садака бирү, булар барсы да Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтенә туры килеп карасак, алар кешене әхлаклы тәрбияләү итү юлларына нигез сала. Димәк, беренче адым ул дингә килү. Беренче адым үзеңнең әдәбеңне, әхлагыңны төзәтү. Төзәтү. Ярый, бик зур рәхмәт. Шулай да без спорт турында сөйләшми калдык. Ничек итеп Лаеш районына спорт мәктәбенә барып эләктегез? Кыскача гына шул турыда сөйләп үтсәгез иде. Мин электән беләләр инде көрәшкәнне. Үзем мин 2 тапкыр Татарстан чемпионы көрәш буенча. Муса Җәлил президенты да 2нче урын алган бар инде яшь зурлар арасында. Кытлык булды микән инде ул Лаеш районында. Миңа шалтыраталар, Ильяс, менә шундыйрак вакансия бар, бармыйсыңмы? Мәктәп директоры, спорт мәктәбенә директор булып. Әйтәм, тырышып карарга була инде, әйтәм, тырышып карыйк, эшләп карыйк, чөнки бу юл үземә тагын якын, чөнки бер ярышны калдырганым юк минем. Көрәшне, спорт уеннарын, шушы батырлар белән дә бигрәк тә күбрәк аралашам инде мин. Шуңа күрә дә баш тартмадыгыз инде әлеге. Башта уйладым, бик кат уйладым. Әйтәм, кирәк микән бу миңа, юк микән бу миңа. Гаиләгез ни диде? Әле бит булай да вакыт юк Мин дисез һәр көнне гаиләгә. Лаешка барып эшләп кайтып йөрим. Һәр көнне барырга туры киләме? Һәр көнне кайтам. Ярый, алайса юлларда исән-сау йөрергә язсын сезгә. Иҗатыгызда уңышлар, гаиләгез имин булсын. Килүегез өчен бик зур рәхмәт. Сезнең белән бик кызыклы әңгәмә булды. Үзегез өчен дә бик кызыклы булгандыр дип ышанып, сезгә исән имин юллар, көннәр, хәерле көннәр теләп саубуллашабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Алла рәхмәтләр яусын. Киләсе очрашуларга кадәр. Алла бирсә, тагын очрашабыз дигән теләктә калам. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт. Кадерле дуслар, бүген бездә кунакта Ильяс Халиков булды. Киләсе очрашуларга кадәр сезнең белән саубуллашабыз.